Шәһәр үзәгендә кос куып йөрүләрен әле кайчан күрер идек. Театраль тамаша башкала халкын авылга, гореф-гадәтләргә якынайта. Татар утарында бердән коздан төрледән төрле ризыклар әзерләсәләр, икенчедән инде 5нче ел рәттән коз өмәсе йоласын тәкъдим итәләр. Яшьләр берсен күрсен, нәрсә икән, шуны өчен эшлибез. Менә олы кешедә авыз ачып карап торалар. Авыл нәрсә икән дә бар бит белмәгән кешеләрдә. Җыр биюләргә тамашачылар да кушыла. Менә Санкт-Петербург, Алтайдан килүчеләр йөзек салыш уенында катнаша. Бик күңелле, Казанда беренче генә булуым түгел, җәйдә, кышта киләм. Менә бүген шушы бәйрәмгә эләктем. Йолаларны саклау бик күркәм күренеш. Шикарно. Матур бәйрәм, күңел ял итә, бик теләп катнаштык та әле. Яшьләрне мәдәнияткә тарту, берләштерү өчен кирәк мондай чаралар. Ул арада мичтә кыймак пешә. Без кунакларга пешерәбез кыймак. Пиштән казмайы, майлыйбыз. Шундай тәмле кыймаклар, аны инде каз кавыры белән майны сылап менә шундай матур итеп бирәләр. Ашыйдырык инде, шу хәлләр менә балачак искә төште. Күргәнем юк, менә күрергә өчен шунда килдек, карарга инде. Там бик тамаша, бик күңелле. Бетмәсен иде шундай безнең бәйрәмнәребез. Тагын да шундай бәйрәмнәрдә катнашырга насыйп итсен. Без үзебезне артистлар булгачтан халкыбызны без үзебезнең гореф-гадәтләребез, үзебезнең милли йолаларыбыз, милли моңнарыбыз белән тәрбияләүчеләр. Шуңа күрә бу нәкъ безнең эшебез. Әби бабайларыбыз өчен табигый эш булган. Ә хәзер аны яшьләр мастер-класс итеп кабул итә. Гөлә Сайфетдинова, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.